Biz bugün Nur Folklor kollektivinin 10 yıllığına netice yasayız. Bizden oldu. 37 garmonçu bulgan. Oho. Әйе. Ну, sizin dertiniz hazırda taşıp dura bit. Кешеләрнең канәгатьләндермичә китәсе килми. Аның дәрте аркасында миндән уже көлә. Может быть, сталиянда уйнарбыз, син тагын ашыттырырсың. Yok. Аксы белә Сабан туйда 8 сәгать туктамыйча уйнадык. Эртәгәсен дә торасың, билләр авырта. Әйтче, ул безнекендә, синеке дә, безнеке дә. Müştenişler turunda da сөйләшергә онытқанбыз. Үзегез пешердегезме, каян алдыгыз? Үзем пешермәдем, вакытым юк. Мәрмешләрен яхшы иттереп мәргән. Тукта нәрсәләрен, мәрмешләрен. Сез мине Якубович шикелле зурлагансыз инде. Әйе. Теге үзбәк кәсәсе урынына инде. Юк. Милләр шура рәисе Васил Гаязулла Шәйхәзиев кадәр шәхсән мөрәҗәгать итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров та. Талияннарны казаннардан баш иеп көтеп калабыз. Җиннәрегез беренче күрешүдә үк килештеме? Кая булса да безне чакыралар. Кая булса да шушы ике карт Гармунда, тальянда уйнап акча эшләп буламы? Башка гармончылар безне баянчылар ашалар. Бәяне төшеләсен. Бу минем күлмәгем иң кыйммәтлесе Лилия Муллагалиеваның тегүчесе тектирде. Кешеләр әйтәләр. У өйрәтәләр гармунда ди. Ишегендә кешеләр әйтеп була, мин өйрәтә алмыйм. Анага нервым да җитмәй. Баянда уйнауга каршылык белдерүчеләр дә бар икән ди. Сол жак стенага язып куйганнар. Хватит играть, имейте совесть дип язган. WhatsApp'ның директоры бардыр әме, заместителе бардыр әме. Күрәләр булыр, нәрсә язалар. Мәскәүчә. Әфәрин. Мәскәүчә. Достар, безнең милли ток-шоуда беренче тапкыр менә бу гармун дип әйтү дөресме? Бу гармунмы тальян? Гармун, әйме? Гармун моңнары яңгырый. Чөнки бездә инде студияда сезгә таныш булган кешеләр ул да булса Мәскәүдәге Нур Folklor коллективы җитәкчесе Алсу Фатхуллина һәм әлеге Нур Folklor коллективының гармунчысы Наил Хайбулов. Кадерле кунаклар, хәерле көн. Хәерле кичләр инде. Хәерле кичләр инде. Мин сезне күрергә бик шатмын. Моны бит Алсу апа интернетта чыга. Интернетта теләсә кайсы вакытта карап була. Көндез, кем көндез карый, шуның өчен хәерле иртә, кем иртән карый, шуның өчен хәерле иртә була. Сезнең инде безнең Tomашачылар, дуслар, әйтчеләр бик яхшы белә. Күп кенә сораулар бар. Кимсең булар, кайчан, ничек оештылар? Шуңа да без бүген Нур Folklor коллективының үзенә күрә 10 еллыгына нәтиҗә ясыйбыз. Ләкин аңа чаклы бер белдерү бар. Сез инде бәлки кадерле дуслар күргәнсездер. Әйтче күптән түгел катнашып кайтып бөтен Россия татар журналистлары форумында һәм анда нәтиҗә ясалды. Бөтен Россия татары журналистлары конкурсына. Менә шунда безнең әйтче проекты җиңүче булып табылды һәм без иң яхшы интернет ресурс номинациясендә җиңүче булдык. Менә сезне шулай котлыйм. Безне бу чөнки безнең уртак җиңү дуслар. Наил абый, Алсу апа, сез безнең әйтченең тормышында актив катнашасыз. Васил Гаязович Шәйхәзиев милли шура рәисе шәхсән тапшырды. Шушы дипломны һәм аның акчалата бүләге бар һәм әлеге тапшыру шушы акча хисабына төшерелә, ягъни инде бу юлы донатлар җыеп аптыратмыйбыз. Бик зур рәхмәт инде. Шундый безне хөрмәт итеп, Аллап чакыруыгыздан Ренар бик зур рәхмәт. Менә күрештек, бик зур рәхмәт җылы сүзегезгә. Күрештек сезнең белән Мәскәүдә. Алсу апа, сезнең инде кыскача гына беләбез Мәскәүгә ничек килеп төпләнгәнегезне, ләкин аннан соң инде безнең тамашачылар бик күп өстәлде. 4 туган бергә менә җыелышып Мәскәүдә яши башладык. Менә яши башладык дип Бу ничәнче елдан яши башладыгыз? 84-ләрдәндер инде. Вот. Шунда инде кыенлыклар булды, билгеле. Туганнарым бар, менә, например, Трурным бар, әмма менә эшкә бу диплом белән урнаша алмадым.
Шуның өчен шул кыйынлыклар булганга күрә миңа әйттеләр, яңадан укырга киргә каяда булса, укып кына прописка була диделәр. Менә шундый кыйынлык булды. Башлык әле Наил абый сездән. Әйтегез әле, Мәскәүгә сез кайчан килдегез? Нинди җилләр ташлады сезне монда? Мин элек сату эшендә эшләйдем. Нәрсә сата идегез? Предприниматель. Продуктлар сата идек. Ну, файдасы бик булмый башлагачтан монда килергә уйладым. Ничәнче елларда? 15нче елда килдем. 2015-тәме? Да. Әле күптән түгел генә булып, 10 ел элек кенә, әйме? Да. Мин 1 елга гына дип килгәнем. Инде 11 ел булды. Әйе. Как китеп булмый. Менә монда Мәскәүгә килгәндә берәр кешегез бар идеме? Кемгә килеп төш, кем янына килеп төпләндегез сез монда? Мин балалар монда укыдылар. Балалар монда иделәр. Мин үзем башта майында идем. Анда балалар янга килдем. Семья монда иде. И мине поезддан каршы алдылар, сразу комната бердиләр. И шулай ГБУ жилищка эшкә урнаштым. Начальник бик яхшы иде, шатны шулай калдым. Әйе. Сез бит Ульян өлкәсеннән, шулай бит? Да, Ульян. Менә әйтегез әле, менә монда Мәскәүгә күчкәнчегә кадәр менә шушы Ульяновск шәһәренең үзеннәнме соң сез? Юк. Кайсы? Яңа Малыклы районы Иске Исәнтимер авылыннан. Менә сез ул Мәскәүгә күчкәнчегә кадәр милли тормышта катнаша идегезме соң? Гармоннарда уйный идегезме? Да, Ульяновскда уйнастым, бер гармонда да катнаштым. Мин элек Ленинградта, вакытында Ленинградта яшәдем. 8 ел. Ну, анда атна сайын кая булса да катнаша идек. И атна сайын конкурслар була иде, играй гармонь. Ломановский районы киптеләр, Дворцовый район. Мин шунда катнаша идем. Аннан 88 елда Заволокин килде. Геннадий Заволокин үзе килде. Бу инде менә играй гармоньны оештырган кеше бит, беренче каналдагы. Да, Новосибирскида вот иң башлап җибәрүче шул. И 88 елда ул килде, шул кем победитель конкурс үзе җыеп отбирать итте. И 88 елда Ивангород шәһәренә безне чакырды. Ул кайдагы шәһәр? Минем ул Эстония белән границада, елгагына белән, Нарва белән Ивангородны. Россиядә булмагач, шуңа күрә белмим икән мин. Вот иң беренче шунда катнаштым диде, Заволокинда булдым. Ну, сез үзегез һөнәрегез буенча кемсең? Менә сату өлкәсендә үзегезне сынап карарга телим дигән идегез бит. Ну, 16 ел предприниматель эшләдем. Сату өлкәсендә инде, әйме? Да. Алсопа, сез дә бит стол заказовта эшләгән кеше шулай бит инде. Сез дә менә сату өлкәсендә, менә мин игътибар иткәнем бар. Менә әйтченең шушындай иң якын дусларының күбесе менә шушындай эш куарлар, сатучылар. Нурания Пазилаева да бит гомер буе ит саткан кеше. Ул бит менә эш куар булгач, ул һәрвакыт кеше арасында бит. Һәрвакыт менә шулай актив аралашуда. Менә сезнең милли тормышка кирип китүгез Алсоп аптыраганнан булды дип сөйләгән идегез бит, әйме? Малайыгыз өйләнмәгән. Сез стол заказовта инде эшегезне бетергән кеше, әйме? Пенсияга чыккач. Пенсияга чыккач кына. Бу милли тормышка кирип китүем инде шул пенсияга чыккач. Менә аптыраганнан дөрес әйтәсең. Нишләп утырыйм? Бер иемдә бер баян, бер Казанский тальян биегендә, 2 тальян, 2 хромка. Нишләп утырыйм иде, шуның өчен инде менә мин беренче вакытларда шул Мәскәүнең теге космоска җирдем. Концертларын карап, аннары ул туйдыргачтан мен әйтәм, гармонга нетергә кирәк дип инде менә гармоннар белән генә менә шул эшемне дәвам итер өчен татар йортына юл тоттым менә мин. Менә шуннан мин милли эшем шуннан башланып китте. Пенсияга чыккач. 2 урамлы авылдан, әмә 2 урамлы авылдан. Буа районы, Татарстанның Буа районы кызы битсез. Нырлат авылыннан шушы күп шундай гүрләп тора торган Мәскәүгә килеп урнашуына менә күз алдына китерегез әле. Мине абый, безнең 2 сестра инде килдек без Гөлгенә белән, сеңлем белән. Әйдә килегез диделәр. Урнаштырабыз, 4 туган бергә булабыз дип килдек, каршылдылар. Менә барсы да яхшы, мин бер нужарып җирмәдем. Шулай итеп укыдым, эшкә урнаштым. Аннан соң җәй көннәрендә әлбәт кызчак бит инде, дәртле чак. Нигә җиридерик? Измайлский паргына. Анда менә гармоннар белән җырлап,
Аннан соң инде менә шулай семья, гаилә, бала, менә шулай иттереп 40 жыл узганы сизмичә дә калдым. Осы апа сіз айтасыз, сіз қыз шақ, дәртлі шақ. Ну, сіздің дәртіңіз қазір де ташып тұра бит. Менә ол дәртні қойын аласыз сіз. Менә чөнки қайшан қарамақ, менә әйтшілер һәр вакыт шақ катасыз. Менә Наил абый белән Луганскига да барып кайттыгыз бит, әйме? Шундый бик әфәтле җирләр бит инде, әйме? Милләттәшләребез янына барып, шундый эчтәлекле репортажлар төшереп кайттыгыз. Ул бит инде бик зур истәлек. Ул менә тамашачыларга да бик зур истәлек, шунда булган кешеләргә дә истәлек. Ә менә ул энергияны каян, зарядканы каян җыясыз сез? Менә барганча планнар корам. Мин план белән, мин кичтән план язам. Иртәгә кая барган, эшләргә кем чакыра, минут ниләрен биш язам. Аннан соң иртә белән торам да инде азрак кына кыенрак була торганда. Аннары барып җиткәч, гармонны алгач, халыкны күргәч, рәхәтләнеп бер менә кирәк бит инде халыкны үзең генә түгел, халыкны дәртләндергә. Менә шунда туктатып булмый. Туктатып та булмый. Менә үлем теге арасың бит инде. Барыбер менә шулай эшемне күңелемне тутырмыйча, кешеләрнең канәгатьләндермичә китәсе килми. Менә bir рәхмәтсез киткән вакытларда була. Әмма ләкин менә ул халыкка жаравың, халыкны шушындый җырлар җырлап күңелләрен күрү көчлерәк. Миңа шулай тыйыла инде. Аның дәрте аркасында миндән уже көләм. Икебезгә дә җитәнең дәрте. Наил абый, менә сез менә кайвакыт бит инде сабан туйларда көнөзен уйныйсыз. Ул бит әле уйнау гына түгел. Менә бу гармонның авырлыгы ничә килограмм? 6 килограмм. Ул бит көне буе, аны бит әле көне буе асып йөрергә кирәк. Ә менә сезнең арып кайтасызмы менә шушындый чаралардан һәр вакыт? Җикеле уелып чыккан бу. Өстеш кала. Аксы белән сабан туйда 8 сәгать туктамыйча уйнадык ике. Баскан төштә. Гаҗәп. Да. Менә ул вакытта белгенми ул Лина. Да, анда сизмисең. Менә әйтәм бит, менә сугыштагы үлемгә барган кебек. Белгенми ул вакытта. Эртәгәсендә торасың, билләр авырта, сиздерә. Мен сиздерә. Шулай. Ул яраткан эшең белән шөгыльләнгәндә шулай буладыр инде ул. Ул никадәр яраткан булса да барыбер эшли синең ул ресурсларың бетә һәм син шул кадәр арып бетәсең, күрмәс дәрәҗәгә җитәсең. Менә минем дә шулай иҗат эше белән эшлисең, все, булды, туйдым дип уйлыйсың. Ә икенче көн иртән торасың, каяндыр канатлар үсеп чыга һәм шушы эшкә тотынасың. Сезнең белән шул кадәр мавыгып китеп, безнең бит әле күчтәнәчләр турында да сөйләшергә онытканбыз. Сөйләгез әле, ниләр алып килдегез? Менә минем хәтта күзем төште, әйше дип язылган хәтта флаг та алып килгәнсез. Бу флагның жартысын Наил яса, жартысын мен инде. Теге әйтшенең туган көндә бит инде мин кызгы төбенә генә куйган идем. Кичәендә Наилга әйтәм, нормаль иттереп ясадым. Аның төбен ясады. Бу Линар, менә мен инде менә синең неңә менә шушы әйтче, ул безнеке инде, синеке дә безнеке дә. Менә шундый да мин үземне менә мен анда язырга тиеш, мен укырга тиеш, мен белмәсәм нәрсәндә син нәрсә сөйлисең, менә җыклый алмыйм. Менә тагын бер эш артты миңа. Минем булай да төркемем, например, инде балаларым әмма бу тагын бер эш. Ул күңелгә җатышлы. Шуның өчен инде менә шундый нигенә кешенең күңелен күрәсем килде дә. Тагын нәрсә бар тагында сөйләгез әле. Менә иң кызыгы менә шушы. Менә шушы кулъяулыкны хәзер. Аш әле. Фокус. Ялтырап тора, өч пишмак. Үзегез пешердегезме, каян алдыгыз? Сөйләгез әле. Мин җангаллый алмыйм, үзем пешермәдем. Вакытым юк. Заказ бирдем дә, кичә барып алдым. Татар йортыннан. Үзебезнең менә ничек дип әйтим, мин әйтәм, мәрмешләрен яхшы иттереп мәргән. Тукта нәрсәләрен? Мәрмешләрен? Юк, безнең мәргешләрен. Нәрсә ул мәргешләр? Моны инде матур ясауларын. Бизәкләрен әйтәсез, әйме? Мәйтәм, как положено булсын дим. Шундый мәйтәм, ул ток-шоуга кирәк дим инде. Заказ бирдем, жарар диде инде. Вот шулай иттереп, исеменә нинди тәмлис килеп тора. Әле яңа духовканы ачкан шикелле. Менә син уйлый күрмә тагы теге. Мин үзем дә пешерә беләм аны. Просто вакыт кына җитми. Сезнең һәр вакыт җитми инде алса. Ант дип әйтәм. Менә ышанмыйсың. Ышанам. Юк. Кешеләр миңа ышанмый. Күбесенчә, конечно, телефонда утырам.
Менә телефон ашы бөтен Эш вакытыгызны. буенча, эш буенча. Шулай. Жыр эзлим, сценарийге язам. Минем бик күп дусларым бөтенсенә ансына бер эш кушам, икенчесенә аннары аларны аласың. Менә ярдәм итүчеләрем күп. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Асапа тагын ниләр бар? Опять-таки инде бал. Бал үзебезнеке, быелгы. Ни эшләптер ул менә? Монысы бит. Әйе, авылда сестрамныкы. Менә мин кашыгында бит алып килдем. Ашып, давай әле. Хоп, кара. Монда хәзер дегустация, име? Да. Мин базардан шушы кашыкны кичә сатып алырга бардым да. Мин әйтәм, шундый язу укыдым мин. Әгәр дә железный ни белән тимер кашыктан ашасаң, бөтен витаминнары имештер нәрсәдер эшли. Жуя, витаминнарын жуя. И шуңа күрә агач кашык алып килдем инде менә. Иске күчтәме? Да. Бу сезнең апагыз бит умарта чилеп сөйләгәнегез, әйме аны? Мин аны күп сораучылар бар инде. Инде быел сатып бетте. Нәрсә әйтәм? Нишләп сары икәнен белеп булмый әле. Менә шәшәк икән. Безнең юк шәшәк балы бераз генә коричневатый була ул. Бу ничек дип әйтәм, бакча, кырлар, авылдан җыган инде. Менә шул балы инде. Шулай инде шәһәрдән җыймагандыр. Бусысы Татарстан балы, әтигесе Башкортстан балы. Анысын кайнадыгыз Башкортстанныкы. Ансысы бүләк иде миңа, мин сиңа инде бүләгемне бирәм. Башкортстандан мин алган идем беренче урынны красавица Лето красада. Лето красада. Сабантуйда алган идем. Лето красада. Быел. Беренче урынны 60 Ну, мин инде үземнең яшькә карата беренче урын алдым инде. Уйламагыз. Быел булдымы соң ул конкурс? Былтыр булды. Былтыр. Вот. Шуңа күрә вот шул шоколад менә сиңа бик инде ни тәмле. Сез мине бик тәмле тамаклы бүлисез инде, Алсу апа. Аннан соң менә буларны җаралалы үзең ачалы. Буларны үзең аш. Не? Полис чудистага кып инде. Сез мине Якубович шикелле зурлагансыз инде. Әйе. О, менә бит. Менә. Монда шикле бу. Кирәкле әйберләр да. О, монда әле сауты да шундый матур бит, әйме? Әйе, Казанга заказ биреп кайтарттым. Ого. Бу сиңа теге инде кабинетыңа. Әйе. Нәрсә саласың килеш шуны? Үзбәк кәсәсе урынына инде. Юк. Менә бусы сансы. Бусысы шикләве, кәнфит, теге инде, җимешләр салып куярсың шунда. Моның эчендә шикләвек тә бар, дуслар. Нәрсә ашарга икән, нәрсә ашаганыңны бит белмим, нәрсә яратасың. Вот. Менә бусындай давай ач. Казанда имештер жабыла. Бу менә бу чәркәләрне ясаучылар. Татарча. Шуңа күрә. Менә бу закат. Моның эченә әйберне сез салгансыз булып чыга бит инде. Мин әле набор белән сатыламы дип торам шулай. Менә мондый кәсе. Менә бу Рәхмәт, бик зур. Татарча. Менә син укый белсәң нәрсә дип язган бит анда? Ой. Юк, монда язылган урысча. Бисмиллаһир-рахманир-рахим, алхамдулиллаһи раббил галәмин. Юк, бер ягында гарәпчә, бер ягында русча. Ник татарча язмаган икән? Белмим. Алсу апа Наилова минем менә бик каты күземне кызыктырып тора эшпишмак. Әйдәгез сез берәр җырны уйнап җибәрегез, әйме? Мин сезгә сокланып уйнаганыгызга карап торам һәм шул вакытта эшпишмактан авыз итеп карармын һәм бәямне әйтермен. Әйтим әле мин. Менә безнең әниләр заманында минем бик тә исемә күңелемә кирип калган җырны хәзер җырлыйбыз без. Күгәрсен дип атала. Без бик инде еш кунак җыя идек авылда. Әткәйләр, әнкәйләр җыелып, шунда гармун юк иде, ул вакыт Талиян заманы бит инде. И шушы җырны җырлыйлар иде. Может быть, Талиянда уйнарбыз, син тагын ашыттырырсың. Йо. Мәскәүчә. Тәмлеме?
Искиткіш. Біріншіден жыры да бик тәмле, ішпішмағы да бик тәмле. Менә музыка дигәннән сезгә бик зур рәхмәт. Шулкай зурлап килгән өчен безнең әйтчене һәм гомумән шәхсән мине. Әмма әйтегез әле, Алсу апа. Менә ул капма каршы. Син безне безне хөрмәт итеп чакырган өчен. Biz инде күптән мин шулай уйлаган идем. 10 еллык, менә безнең 10 ел нурда беренче көннән алып, менә шушы ике гармонча инде безнең состав үзгәреп бетте, бөтенләй дә гел башка кешеләр. Шуңа күрә менә беренче көннән алып безнең менә шушы ике гармонча нурныкы. Шуның өчен мен бер истәлек ясамакчы. Мин сиңа аны шулай пышылдап кына әйткән идем. Ә син шуны элеп алып, менә шулай иттереп чакыруың өчен бик зур рәхмәт. Менә дөрес әйтәсез, кунак ашы, кара каршы. Сезнең миңа карата һәм гомумән әйтчегә карата менә шундый яхшы җылы мөнәсәбәтегезгә күрә әлбәттә. Чөнки монда студияга теләсә кемне чакырмыйсың. Гомумән мин беләсез, мин журналистикада менә кем беләндер интервью эшләргә кушалар. Әгәр дә минем күңелемә хуш килми икән, мин ул кеше белән сөйләшмим дә, бармыйм да. Чөнки белмим, ул ихлас булырга тиеш бөтен нәрсә. Кирәк бит, менә кирәк тема. Бик инде яхшы уйлап ниттең син менә безне чакырдың. Гармоннар бит әле, гармонсыз татар халкы, гармонсыз ул кемдә түгел. Беләсеңме, мин бу ел шул кадәр шок каттым 30 август көнне. Уйнагыз гармондар, сез юк идегез ул көннән айлап, әйме? Казанда юк идегез, Алсапы сез генә булдыгыз. Минем ул уйнагыз гармондар фестивалендә беренче тапкыр тамашачы буларак катнашуым һәм әйтчедә чыкты репортаж. Шул кадәр күп гармончылар, халык шул кадәр җылы кабул итте. Мин бик зур ачыш булды халыкның беренчедән гармончыларын күп булуына, икенчедән халыкның гармонны шул кадәр яратуына. Бик зур ачыш булды. Менә дөресен әйткәндә мин күп җиллар янында барам. Һәр җылны кими. Төркемнәр дә кими, гармончылар да кими. Мен инде иң беренче бар басар. Уртага. Беренче булып әйе. Булганга күрә мине уртага куялар. Мен шуның өчен горурланам. Мен шундый. Әйткән елда без икәү идек дә. Без Мәскәүдән килгәндә белдиләр дә истрад прямой эфирга безне. Ни гармон итальян моңнары тынмасын. Илнур Мәланда, Илнармы? Кем ул? Оештыручысы инде ул безне сыра тиз бик хуплап алдылар. Мәскәү булгач әлләнәсә дип иң алып Питер бастырдылар. Белмим никтер. Менә Шакиров та бу ел Мәскәү беренче барыгыз дип бара. Нидә тигендә. Шакиров бу Данис Фанилович бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе. Наилә, бу сөйләгез әле, сез менә Алсу апа белән ничек табыштыгыз? Җиннәрегез беренче күрешүдә үк килештеме? Әллә менә бераз кытыршыл яклары булдымы? Аралашуда, бергәләп уйнап китүдә. Без дискотека идем инде татар йортында. Юк, бер концерт булды. Нинди концерттан соң файга чыктык та Алсу гармон күтәргән. Юк, күтәрмәгән идем. Гармоным аста торадыр. Да, әйе. Мин әйтәм миннән сорай. Уйнап карарга ярыймы ди. Да. И вот мин шуннан алып уйнадым да, ул шуннан танышып китте. Бу ничәнче еллар иде? 10 ел инде? Шул 10 ел иде. Да, килгән вакыт кына иде. Килгән вакыт иде. И шул уйнадык та, ул телефоннан алды ул. Бөтенләй Мәскәү төбәге мөтеннәйе белән Мәскәү төбәге ике гармончы. Менә мактанып әйтмим, Лина. Белмим, ул гармончылар кая утыралар булыр? Мәскәүчеләр. Менә кая булса да безне чакыралар. Кая булса да шушы ике карт улы бит инде без. Инде бит 65 тулала басаган инде, Ходаем. Кая икән яшьләр? Кая икән? Менә бу жолы менә хәзер әйтәм, менә бер атналык кенә автономиядә яшьләр куйдылар. Әмма мин гармонда күрмәдем, баянда күрмәдем. Алар фонограмма белән булды. Шуның өчен бик кызганыч. Менә шуңа күрә менә шушы без ток-шоу, синең чакыруың, менә безнең сөйләүләребез татарларыбызның ишетсеннәри, әниләре ишетсеннәр иде. Үзләренең балаларын менә безнең уйнаганны күреп, кызыгып, кичкенә чактан балаларының менә кичкенә генә гармон алып бирсеннәр беренче. Мин инде менә как психолог мен дә врач кебек әйтәсем килә. Кичкенә генә гармон алып бирсеннәр. Зурая башлагач бераз зуррак гармон алсыннар, детский. Анары баланы кызыксындырырга кирәк. Кызыксындырып, шул ук вакытта менә мин тагын әйтәсем килә.
гармонда уйнаган кеше шәһәрнекинде. Әйтәләр бит хәзер. Эй, малаем садикта урысча гына сөйли, дәүләт виноват анда, урамга чыгып киттем русча сөйли. Алыгыз гармон җәмәгать. Алыгыз да шул ук бер вакытта гармонга да ирене бала. Татар моңнары да башына кирип кала. Аннан соң татар телендә өйрәнә. Менә 3 Осоп, Алекем бит хәзер заман баласы, без узган ток-шоуда да сөйләштек, менә Лилияна Сафиналар белән. Бу миңа акча китерәме дигән күзлектән фикер йөртә балалар да, ата-аналар да. Менә ничек уйлыйсыз, гармонда, тальянда уйнап акча эшләп буламы? Менә бит сез төрле чараларга чакыралар дисез, әйме? Түлиләрме соң сезгә чыгыш ясаган өчен, уйнаган өчен? Киреме бармы бу эштән? Менә мин аны менә беренчесен шулай әйтер идем. Әйе, гармон уйнап, теге артистлар турында да кызык сөйләләр бит, җырлап тамак туйдырып булмый диләр. Гармон уйнап та шулай. Мин аны шулай әйтер идем. Менә минем балаем, например, да, Ринат, гармон буенча китмәде инде, бик кызганыч. Яки уйный белә. Ул юк. Ул программист. Менә ул программист да, баласы бит гармонда уйнарга өйрәнергә ул камачауламый. Менә мин үземнән чыгып әйтәм. Кичкенә чактан ук балаларыгызга гармон алыгыз. Ул мәктәпкә җыри кичкенә чагында, татарчасында өйрәнә, татар җырында өйрәнә, гармонга да өйрәнә, үсеп җиткәч китә, үз һөнәрен сайлый. Бит бер-берсенә камачауламый бит. Менә параллельно бара. Шуллыктан монда шулай дип әйтер идем. Акча эшләү буенча килгәндә гармон жараткан, безне аңлаган кешеләр безне хөрмәт итеп чакыралар. Грамотасын да бирәләр, дипломын да бирәләр, акчасын да бирәләр, чәй дә эчерәләр. Инде кайсылары кайсы вакытта рәхмәт тә ишетмисең. Төрле вакытлар була. Төрле. Менә шулай да, әйе. Менә Наилә, сезнең фикерегезне ишетәсе килә. Акча китерәме гармонда уйнау? Төрле чагы була. Төрлеме? Да, төрле. Менә акча китерсен өчен кая барырга, ничек кая барып, кайсы юнәлешендә кеше үзен акча эшли ала гармон белән дип уйлыйсыз? Аның өчен Салаватның берәр гармончысы булу кирәк микән? Әллә тагын бер инде корпоративларга гел йөреп торыргамы? Шул юбилейда, вот тойда уйнасаң да. Сезне чакыралармы? Без моны шулай гына сорыйбыз. Яхшысын миша. Безне башка гармончылар безне баянчылар алышалар. Бәян итәләсез ди. Демпинговать дигән нәрсә бар. Димәк, сезгә карап, анасын башкаларныкын да бәяләрен төшерергә мәҗбүр була гармончылар. Да, вот минем 2 малай да баян буенча музыкаль мәктәп бетерделәр. Укып бетереп кайттылар да, Аллага шөкер дип. Шкатулка атып куйдылар. Свидетельстволарында кулларына да алмадылар. Ого. Менә әтисе гармончы. Да. Бу теге әтинең күңеле булсын дип Баланың düşünгән. үзенең желаниесе булмаса, ул әйтеп кенә юк. Сосын баян татып утырган, бер ничә елдан соң икенчесе кайтты да, башын бергән что ли ди. Акча эшлисем дисәң, ул инде булырга кирәк. Анда инде нотаны белеп, теге артист булып инде уже теге яхшы иттереп уйный белә торган кешеләрне, аларны туйларга чакыралар булыр. Менә мин инде андый җирләргә бармас идем. Чөнки гармонны алар аңламаслар иде. Менә ул ничек дип әйтим инде, аннары без нинди буынга тур киләбез. Үзебез кебек буынга. Менә олырак кешеләр безне чакыралар. Да, үзебезнең кебек. Авыл халкы аңлый төшә, вот шәкәр халкы аңлый. Яшьләр, мәсәлән, шул авыл яшьләре аңламый дип уйлыйсызмы гармонны? Ул яшьләре кая барсың ул? Авылда, мәсәлән. Олар бит инде хәзер. Монда да Мәскәүгә авыл яшьләре күченеп килүчеләр бар, авыл яшьләре арасында. Штабта булгалыйбыз да бит. Вот анда бар, шулай килеп безнең янына китмейди шулай. Менә, аңлаучылар бар дип. Безнең унысы. Да, ансы яхшы бит инде 10%. Бик сирәк. Ул минемчә, ул бит гомумән татар штабында татарча сөйләшә башласаң да 10% сине тыңлап тора, 90% үзара сөйләшеп, телефонда утырып. Минемчә 10%ның булуы да әйбәт әле ул. Әле бит гел нольга төшмәгән. Шуңа күрә оптимист булырга кирәкле. Әйдәгез менә шушы оптимистик нотада тагын берәр җырга күчик әле.
музыкага мәхәббәт каян килә? Кем менә шушы мәхәббәтне сеңдерде? Ничегрәк өйрәндегез сез шушы музыка уен коралларында уйнарга? Минем әтием уйнайды. Ул районда бер шундый атаклы Тальянда, ну, конечно, Тальянда уйнайды. Абыем гармунда уйнайды. Абыйга гармун алдылар. Ну, миңа Тальянда гына тәртәләр гармунны бирмәйләр. Ватасың ди, мин кичкенә идем, мәктәпкә келмәйдем, уйнадым. Нигә? Минем абый уйнайды, яхшы уйнайды. Ул ярлайды бик яхшы. Ансамбльләргә яшьтеләрне башкиригада даже. Менә сезнең яшьтән айлабы менә гармунда, Тальянда уйнаучылар күп идеме? Ул вакытта бу модалы күренеш идеме? Ул вакытта да. Ну, күп түгел, ну, бездә авылда бер 3-4 кеше бар иде. Менә заманда бит 90-нчы елларда яшьләр арасында гитарада уйнаучы егетләр бик модада иде бит, әйме? Менә сезнең чорда менә шундый ук игътибар үзәгендә була идеме кеше әгәрдә ул гармунда, Тальянда уйный торган булса? Хөрмәте зур идеме ул кешегә карата? Да, инде вот мин мәктәптә укыйдым, мин 9-нчы, 10-нчы классны Күлше авылда укыдым. Вот особенно суббота көннәр нигә киләләр дә мине директордан сорап китәләр туйга, юбилейга. Мин иптәш малайлар әйтәйде. На син сумканы алып килмәле, артык син сумканы таскат итәйде. Мин постоянно юбилей, вот 3-нче класстан бeri шулай. Моның өчен сезгә акча түлиләр идеме соң? Юк, бушка җырлап уйнап йөридегез. Да. Волонтер шикелле инде булгансыз сез. Да. Авылда юк. Алсапа, сезнең музыкага каян мәхәббәт килә? Минем мәхәббәтем нигә гармунга, мәгәен Тальянгадыр инде әнием карнында чагында уктыр дип уйлыйм. Хәзер аңлатам. Менә хәзерге кызлар бит инде балага узалар да музыка тыңлап утыралар. Как будто аны бала ишетә. Минем кәйимендә кырда булгандыр инде. Анда инде комбайн трактор тавышлары гына ишеткәндер. Әмма алар менә кичләрен җыелып Тальян белән матур кичәлләр уздыралар. Ул бит гармон, Тальян, авылда бит ул бөтенләй башкача яңгырый. Шуңа күрә менә шунда без балалар шоу җиридер инде жаннарында. Шул вакытта инде мин аларның уйнаганнарына, гармонда уйнаганнарына күреп мин инде мәхәббәт кенә уянмыйча, уже гашыйк булганмын менә шуннан. Әткәем үзе бит инде Тальянча, әнкәем Тальянча. Безгә гармон алып бирде. 5 малай. Мин хәтерләмим, без сугышмыйдыр идек гармон өчен. Үземнең 1-3-4 ки белгәндер инде мин. Анда бит инде ул вакытта мәктәптә кеше күп. Безнең класста безнең например, икешәр класс иде. Балалар күп иде. Шуның өчен авылның бер башында берсесе гармон белән, теге башында икенчесе класс җыелып гармоннар белән авыл гөрләп тора иде. Безнең авыл менә янәшә авылларга безнең бу районында инде дан тота иде. Гармончылар һәм җырчылар белән. Безнең авылда менә була бит, һәр елны көз көне концерт кайтып куябыз без менә авылга. Шунда һәр вакыт шушы цифраны ишетәм мин. Безнең авылда 37 гармончы булган. Ого. Ул бит инде 2 җыртка бер гармончы дигән сүз. Шуның унысы менә безнең нәселнеке. Әнкәй ягыннан, әткәем инде үзе генә булган Тальянда уйнаучы, әнкәем ягыннан. Менә шул 10 гармончыдан хәзер без 2 генә калдык. Асия инде буада, Гөлҗамал группасында гармончы. И Мәскәүдә инде монда мин. Шуның өчен менә гармончылар азая. Ул гармон инде ул мәңгелек, әмма ләкин гармончылар аз. Гармон битендә басып торга тиеш түгел, аның тимәсен басып ки чыгарырга кирәк. Менә шуның өчен бөтенесен менә шакырып калам инде мен. Кулларыгыздан гармончылар, кулыгыздан гармон төшмәсен. Менә ул кулдан гармон төшмәсен дигәннән әсәр итеп кенә әйтәм. Алсапа белән дә инде сөйләшкән бар. Уйнагыз гармоннар фестивален күреп кайтканнан соң Казанда, шулай ук Мәскәүдә гармончыларга багышланган бер проект башланыр дип көтәбез. Кайчанрак булыр? Быел өлгерербез яисә киләсе елның башыннан гармончылар шуңа күрә әзер булып торыгыз. Бу сезнең өчен бик кызык проект булыр дип уйлыйм. Менә без һаман сөйлибез гармон, Тальян, баян дип. Менә ятыма каршы мин алар арасында нинди аерма барлыгын белмим. Менә безнең тамашачыларга да аңлатып китик әле, шушы уен кораллары арасында нинди аерма бар.
Nail динде хромканы сөйле. Аның әле хромкасы дигәнде бар, әйме? Димәк, дүрт Бу икән. двухрядка хромка. Двухрядка бит була русский настрой. Аны ашасың бер тавыш, япканда икенче тавыш. Бу юк, бу двухрядка, бу гармонмы, баянмы? Гармон. Вот на шундый гармон. Әйе. Ул русский строй атала. Ашканда бер тавыш, шул телдә япканда башка. Ну, аны да, конечно, авыл идәнеге. Нигә? Гармонда ул халык инструмент атала. Баян ул концерт илата. Анда монда бер тональность баянда анда күп тональность анда зависит анда. Әйе. Да. Тальян мәсәлән нәрсәсе белән аерыла? Менә мин Тальян турында мин сөйләмим дә. Менә миңа барыбер ничек булса да хромка димендем мин. Да. Гармон әйме? Гармонга караганда миңа Тальян ише инде. Эй, аның менә ул бит инде хәзер ишектеп әйтәм. Менә шишмә суы төреклек өчен кирәк булса, Тальян ул маң өчен кирәк. Ул бит инде маң, ул бит инде менә безнең Тальян маңа татарыбызның башы. Ул бит әллә ничә гасыр килеп, шушы дәрәҗәсен җуймыйча, шушы көнгә кадәр килеп җиткән Тальян. Аны без инде менә сакларга тиеш. Без аны якларга тиеш. Без аны ишеттерергә тиеш халыкка. Бер ничә җиллар фән абый бер үзе уйнады Тальянда. Ишеткән булсагыз, җырлыйдыр да, уйныйдыр да, халык үлеп кул чабадыр янарга менә. Шул анардан соң, шул бер заман без Уфада очраштык инде, шул ниде Тоймазыда сама үзем җырлыйм, үзем уйныйм дигәндә мин катнашкан идем. Шунда әйтә ул Алсу ди, хрумка авыр ди, хатын кызга ди, Тальянга күчте. Күп менә ди, күрсез ди. Күп узмас ди, Тальяннар күтәрелеп чыгачак ди. Менә сүзләре дөрес булды. Хәзер менә булдыр гына әле Татарстанда 200 Тальян ясап бесплатно эләштеләр. Кемнәргә? Менә һәрбер авылның татар иҗат коллективларына, әйме? Россия буенча. Безгә генә килеп җитми шул әле. Нишләп туктайсыз сорадыгызмы соң? Сорадым, яздым. Былтырдан быелга күчерделәр. Быелдан белмәгән әле. Без инде форсаттан файдаланып, бәлки бу эфирне караучылар арасында бөтен дөнья татар конгрессы да булыр. Без инде Милләт шура рәисе Васил Гаязулла Шейх Хәзиев кадәр шәхсән мөрәҗәгать итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров һәм Данис Әфәндинең әле бик булдыклы бөтен татар дөньясы белгән бик яхшы урынбасары бар, Марс Әфәнде Тукаев. Әгәр дә сез шушы эфирне карасагыз, зинһар өчен менә шушындай бик тә булдыклы Мәскәүдәге Нур фольклор коллективына мөмкинлек тапсагыз, нәрсә кирәк дисез? Тальянмы? Тальян бирсәгез бик шәп булыр иде. Дуслар, әйдәгез комментарийларда язык һәм сезнең комментарийларга соңыннан без конгресска да җибәрербез һәм дөрестән дә Нур коллективына бу уен коралының кирәклеген без шуның белән исбатларбыз. Тальян сорыйсыз. Димәк, сезнең Тальян юкмы әллә? Юк булып чыгамы? Мин инде менә бит ул татар йорты бар әйме. Татар йортында без барга тиеш, инструментлар булырга тиеш. Без менә Нур төркеме оешкачтан әйбит. Үзебезнең гармоннар белән җырдык. 5 ел мин үземнең гармонымны алып җырдым. Наил үзенең заказной 60 меңлек ул вакытта бик кыйбат инде ул. Шуны алып җырды. Менә хәзер без инде менә мин бит инде сценарийлар язам. Безнең театрализованный коллектив. Шунарга грант алып, шул 5 елдан соң без грант отып, безгә 2 гармон алып бирделәр. 2 гранттан 2 гармон алып бирделәр. Менә шул безгә татар йортыннан инде бүләк. Алсу сценарийчы. Тальян юк димәк сездә. Тальян юк. Әле Тальянны мин үзем дә 2 елдан гына 2 еллык кенә менә вот шуны аңлата алмыйм. Каян миңа килеп керде ул? Ничек ул килеп керде? Ничек мин Тальянны алырга теләгем туды? Үзем дә әйтә алмыйм ул сорауга. Берне алдым Казаннан, берне алдым Башкириядән, 2 Тальянны бар алагашкар. Әмма ләкин татар йорты өчен мин үз инструментымны алып барып җиргә тиеш түгел, җәмәгать. Шуның өчен ито инде без кая барсак та Тальянны асып җирибез. Жәлләмим инде үзем өчен. Вот шуның өчен Тальяннарны Казаннардан көтеп калабыз. Баш иеп көтеп калабыз.
менә берни сөйләйм әле, авылда собрание булды. Безнең авылда 3 этажлы шикарный дом культураны. Гармоны юк. Bu adam Хәзер мин концерт куярга кайтам Аның сәмә. каравы бильярд бардыр әлеме ул клубта. Белмим. Ни собрание булды. Кирдем. Мин әйтәм, шуны инде күтәреп чыктым инде, мен әйтәм, качансың гармон? Ул булган инде, ул кайдыр киткән. Вот, әни, шуннан инде дәүләт кешесе килгән бит инде миңа ответ бирде, җавап бирде. Безнең ди акча юк ди. Аны ди өчен просто ул кешеләр акча җыеп ди, алыгыз ди. Менә шунда ответ булды. Ул иң җиңел инде минемчә дәүләт кешесенең үзегез акча җыешыгыз да сатып алыгыз дип. Менә шулай булды. Әйдә, Әйдәгез берәр нәрсә уйнап җибәрик, бераз кәефләр күтәрелеп китсен. Ой, Фәрин, шәп булдымы? Мәскәүче. Достар, исегезгә төшерәм, әйше социаль челтәрләрнең барысында да бар. Беренче чиратта әлбәттә рәхим итегез. ВКонтактега, шулай ук без бар Телеграмда, бар Ютубта һәм теге тыелган социаль челтәрдә без шулай ук бар. Безнең андагы кайбер рилслар 100 мең просмотр караулар җыя. Һәрбер лайк, һәрбер комментарий һәм һәрбер перепост өчен сезгә бик зур рәхмәт, дуслар. Мәскәүче. Әңгәмәгә әйләнеп кайтабыз. Димәк, сез хәзер Алсапа уйнадыгыз Тальянда, шулай бит? Сез Наиләбе гармонда. Ничек менә мәсәлән 2 уен коралының тавышларын менә шулай туры китерергә була? Biz сойлап алдык шулай. Ләкин- Тональность буенча. До диез. До диез безнең тональность. Димәк, бөтен җырларны да шулай 2 төрле һәм бергә кушып уйнап булмый, әйме? Бөтен көйләрне дә алай. 2 менә мәсәлән Юк, башка инструмент белән, вот башка тальянныкы вот килми. Да, алсуда такын тальян бар, но аның тавышы монанга килми уже. Килми. Ансы нәрсәгә бәйле? Ой, Башка мин ансын тональность. ул вакытта мин белмичә алдым аны. Ничектер менә Тавышы шады да. тавышы шады. Аннары ул ликрәк иде, анарга караганда. Аннан соң ул менә иренергә, миңа беренче вакытта иренергә ярый диделәр. Шуңа күрә алдым инде мин. Менә мин үзем пенсионерка булсам да, ничек дип әйтим инде, мен күлмәк алмыйммы? Ашап мин Гармон. гармон алам инде. Алсапа менә күлмәк Үлем алдым дисез, менә ничә тапкыр киләсез, сез һәр вакыт яңа күлмәктән, һәм шулай ук сездән дә контент та күп килә, һәм сез һәр вакыт төрле күлмәкләрдән каян акча табып бетерәсез аларны сатып алырга. Әле бит җитмәсә сезне гаепли торган булганнар дидегез без бер ток-шоуда, янәсе Алсу һаман да бер күлмәктән чыга дип. Яңа тоже әйткәннәр иде. Бу Алсуның тагын күлмәкләре бармы икән? Һаман бер күлмәк киеп йөри дип. Менә мин шуның өчен үпкәләргә тиешме? 26 меңгә күлмәк тектереп, мин бит инде аны 2-3 тапкыр гына кия алмыйм. Миңа хотя бы 26 тапкыр кияргә кирәк. Бу минем күлмәгем иң кыйммәтлесе Лилия Муллагалиеваның тегүчесе тектерде. Ул безгә Твердә Сабантуйда катнаштык без. Яллар килделәр икәү. Шунда безне яратты бик катыда. Бик күп сәламнәр әйтәсем килә менә. Хәзер инде менә шушында эфирда исән сау булып, исән сау терелеп сәхнәләрдә сезне көтәбез. Менә
Безне шуны инде ни ул шундай бит инде простая ул бит инде гади кеше. Килди, номер телефонын бирде, бардым, тиктердем. Менә мин инде анда кешеләр инде в шоке были, конечно, шундай бәягә тиктерге. Бәясен әйтә аласызмы, Алсу апа? Кыйбатта түгел инде ул. Минем өчен кыйбат. Безнең группа өчен бик 20 мең. О, кыйбат инде. Арзан дип әйтеп булмый. Анда әле жол бәяләрен кушсаң, кыйбат тагын да кыйммәтлерәк кеше. Сез бит Казанга барып тиктердегез. Пенсиясыдан хатым түгел. Шул. Ана мин буадан ничә тапкыр барып җирдем әле. Аннан соң Лилия Муллагалиеваның тагын бер файдасын әйтим әле миңа. Менә ул гади генә әйбет. Шунда инде шунда ук әйбет. Не ди? Килегез ди. Алар как раз не белән Ринат Валиев белән тынмасын Талиян мыңнары тынмасын передачасын алып баралар. Килегез ди. Анда да төшерделәр. Менә минем инде иң истәлекле чагым вот шул җирем дип тә әйтәсем килә. Казан, Галиәскәр Камал, артында Скамейкада, минем җанымда не Ринат Валиев та үзенең баян, үзенең немәсен гармонын бирде мин инде. Ничек дип әйтим инде, менә кая була ул шундый вакыт. Ул баянда уйнады. Мин аның гармонында Лилия Муллагалиева интервью алды. Менә шундый истәлекле вакыт. Менә шуның өчен мең рәхмәтләр әйтәсем килә. Менә бит ул шулай бер-береңә ярдәм итеп яшәргә кирәк. Ансыз инде мин ничек дип әйтим, менә без бит инде бик күп тапкыр Казанда кая гына булмадык әбит. Да, филармонияларда да Син булды. качан алып бардың соң? Манзарадымы? Yok, Manzaraның үзен алып бармадым. Мин анда спорт дөньясында дигән сәхифә алып бардым. Корреспондент булып эшләдем. Бу 2011-13 еллар булгандыр. Манзарада да булды, филармонияларда да булды. Кемҗебиттә Күп җирдә булдыгыз, ансы аңлашыла. Сөйләгез әле, менә гармон белән бәйле, Талиян белән бәйле нинди кызык хәлләргә юлыкканыгыз бар үз тормышыгызда? Бәлки сәхнәдә йыртылганы бардыр, бәлки ватылганы бардыр уйнаган җирдә. Кызып китеп. Ул чыгып төшә менә минем гармонның. Постоянно маш төшә инде. Шул гына. Аннары берничә тапкыр җыгылып төшкәне бар. Менә ватылган төше бар, әмма. Да, Наил бит ул алтын куллы вот теге ничек дип әйтим, эшен аша белә, нәрсәләрендер ясый белә. Бу тол безне булам тоже мин ясадым. Ой, шундый мотор мин әле бизәкләрен әйме? Мин әле шулай сатылган дип уйлаган идем. Юк, берәй дә юк иде. Бик модный сезнең Талиян әйме, Алсу апа? Күлмәге кебек. Нигә бик яхшы гына уйный белмим әле. Талиян бит ул бик кыйын. Булай да инде бик яхшы 2 ел эчендә шул хатын уйнаган. Бик кеше ничәшә ел. Мин әле уйнаган. Яли музыкальныйда ничә ел әйләнә, тоже син үзең издән наслух. Әйттем бит син нинди разница. Менә Талиян гармонда әйбет. Например, сарманы буйларында туда сузасы. Ана эрегәне шакта. Менә шулай да. Талияндә шулай әйтәсең дә, былай иттереп куясың, күрегән тезеп уйныйсың. Әйе, менә шундый разница. Игътибар иткән бар шулай. Да. Шулай иттерү аның менә күч кирәк торган, әйме? Бик белергә кирәк инде. Мин инде biz bit самоучкалар. Да. Берсе дә белеп уйнамыйбыз. Монда да мин белеп уйнамыйм. Ничек ишетәбез шулай. Әйе. Моның өчен слухның булуы яхшы булуы кирәктер, әйме? Слухсыз уйнап булмыйдыр инде моны. Колак белән эшлим дип әйтәм. Аюның басмавы кирәк. Куя колакка. Кешеләр әйтәләр. Өйрәтәләр гармонда ди. Ишек инде кешеләр әйтеп була, мин өйрәтә алмыйм. Анага нервым да җитми. Ул бит инде үзең алып нужарсаң гына нәрсә дә булса килеп чыга җәмәгать. Шуның өчен гармоннар алып, үзегез өйрәнергә тырышыгыз. Менә безнең группада 3 кыз алды. Да, 3 кыз алдылар. Менә гайып итеп әйтмим. 3 бер ки белмиләр. Менә аны ник чыгып әйтәм, ылгайгач гармон өйрәнеп булмый ахры. Алай дисәм инде. Үзең ничәдә өйрәнәм. Да, я. Менә Кадерле кунаклар, менә сезне тыңлап торам да һәм аңлыйм,
Мәскәүдә милли тормышка никадәр зур өлеш кертүегез турында. Менә безнең әйтче дә бик зур өлеш кертә үзенчә татар телен яклауга, саклауга проектлар турында. Менә безнең бар татарча автомобиль ябыштыргычлар. Менә бу ябыштыргычка карыйм да Наил абыйга охшап китәм. Хәзер мин сезгә күрсәтәм. Булар бик аз калып бара дуслар. Машина өчен дип чыгарылган иде, ләкин кешеләр төрле максатта аны куллана. Менә карагыз. Менә Наил абый бу сезгә бик охшаган. Галигә барам әле һәм Элдермешкә кайтам әле. Булар сатуда бар Озонда. Дуслар кирип аласыз, алар бик аз калып бара. Алсапа бу сезгә булыр, Элдермешкә кайтам әле. Бу сезгә, Наил абый. Рәхмәт, бик зур, бик зур. Мин бүләк итермен инде, машинам юк. Ну, карарсыз инде кая ябыштырырга. Иң мөһиме күрәсезме, үзебезчә татарча шундый шаян язулар. Менә Алсапа без сезнең белән күптән түгел сөйләшкәндә сез әйткән идегез, кайчандыр сезнең ишек йозагына әллә клей ябыштырып киткәннәрме, диварга нәрсәдер, ягъни сезгә шушы баянда уйнауга каршылык белдерүчеләр дә бар икән дип, әйме? Каршылык белдерүчеләр дә бар. Ни өчен? Ул мен уйлыйм инде татар кешесе түгелдер дип уйлыйм. Менә инде кичтән жатып җытладык инде, нормально все. Иртә белән торгач ишек ачылмый. Ишеккә ни керми инде. Ачкыч керми. Ачкыч кермей билгеле булды инде, илли парафин инде, илли клей. Клей салып шулай катырып куйганнар. Аннан шуны казый чыккачтан, ни сул жак стенага язып куйганнар. Иш дигән сала. Имейте совесть. Хватит играть, имейте совесть дип язып. Әле бер ошибкасы бар иде. Менә ниндидер бер сүзендә. Аннан соң безнең Ленар тагын бер 5 елдан бирле кемнәрдер безгә белмим каршылык, белмим безнең аркада акча эшләр инде кешеләр. Безнең Аккүл дигән җырыбыз бар, бик матур инде ул чыга. Ул как раз безнең бит әле тагы бер пар гармоннар бар. Си бемоль. Да. Аның да, шуның белән җырлаган җырыбыз бар, бик матур инде ул. Шунарга номер телефона куялар. Бер кешене төшереп куялар. И шуны җибәрәләр. И безгә язып, астра язып куялар. Лежу в больнице после инфаркта. Менә нәрсә дип, менә мин синнән шунага ответ сорыйм. Спамдыр инде, спам бит инде була төрле шундый. Бүтән җиргә комментарий язучылар, акча сорашучылар. Ул сезнең комментарий рәвешендә язылган бит ул. Әйме? Юк, җыр бара. Видеога язылган. Видеода? Белмим шул. Җыр бара. Кем эшедер бу? Мин даже адвокатка да бер знакомыйм бар инде. Яздым. Ул инде бер файдасы да юк ди, сез андай таба алмыйсыз ди. Ул ди, ничегенде мен таба алмыйбыз инде. Менә WhatsApp'да WhatsApp'ның директоры бардыр әмә, заместителе бардыр әмә, күрәләр булыр, нәрсә язалар. Неужели шуны нельзя доказывать итеп инде? Наказывать менә. Белмәгән. Ну, Алла берсе, менә шушындый кыек эшкә нокта куелыр дип уйлап торам, Алса апа. Инде без әңгәмә 5 ел периодически чыга. 5 ел. То чыкмый, бераз гына әйтә. Кешеләр кайсы җылап шалтырата, кайсы борчуланып шалтырата, кайсыгыз больницага эләкте дип ул бит яхшы хәбәр түгел бит ул. Әлбәттә. Ну, иртәме соңмы нокта куелыр дигән өметтә калам Алса апа. Амин. Наил абый, Алса апа, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, шул кадәр күчтәнәчләрегез өчен, бик матур музыка өчен. Киләчәктә дә Алла бирсә, сезнең ишатыгыз чәчәк атсын, яшь бара дисә дә, Алса апа, барыбер иң мөһиме менә шушындагы күңелдәге яшьлекне саклап калырга, дәрт ташып торсын, зарядкалар һәр вакыт булып торсын. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт һәм тапшыруны тәмамлап, сездән тагын бер музыкаль күчтәнәч. Менә безнең инде бер җырладык инде без хәзер гөлдә татар халык җырларын җырладык һәм. Инде менә хәзер бик тә модны дип әйтим инде. Бүтән кеше ярата торган ишеткән бармы яшьлек дигән җырны? Белмим шул. Уйнап күрсәтегез әле.
Ой, әфәрин, бик зур рәхмәт. Күңелегез һәрвакыт яшь булсын дигән теләктә калып, бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Мәскәүчә.